Тапшыруны башлыйбыз, хөрмәтле милләттәшләр, һәм беренче кытлау хатын укып китәсем килә. Әле кичә генә 11 сентябрь көнне үзенең олы 70 яшьлек юбилеен Яңа Зеленая авылында гомер кичерүче якташыбыз Санатуллина Разия Нургалиевна каршы алган. Шушы матур гомер бәйрәме, ынтылмаслык юбилее белән аны яңа кулаткадан кызы Розалия, кияве Илгиз, оныклары Илзар һәм Марс, Мәскәү шәһәрендә яшәүче уллары Марат, киленнәре Лия, Тольятти шәһәрендә яшәүче кызлары Фәния, киявләре Данияр, оныклары Амина һәм Юля, Тольяттида яшәүче кызы Әлфия, кияве Фаил, оныклары Даниз, кодагылары Марина, Ульяновск өлкәсендә яшәүче кызлары Венера, киявләре Рөстәм, оныклары Алсу һәм Айгөл, Николаевка районында яшәүче сеңле Гөлфия, тормыш иптәше Тахир балалары белән, Бахтиевка авылында гомер кичерүче кодагыйсы Дамирә һәм кодалары кушылалар. Сызрань шәһәрендә яшәүче апасы, кызы Гүзәл, тормыш иптәше Рафик һәм аларның балалары да ихластан аны котлыйлар. Кадерле, якын, сөекле кешебезгә 70 яшь тула. Озын гомер, кырыштайнык сәламәтлек, гаиләсендә ак бәхетләр, куанычлар, үз тиңе белән матур итеп яшәвен телибез. Син бит кадерлебез, әникайыбыз, әбекайыбыз, безнең яшәү яме. Синсез безгә бик күңелсез, яшә әле безне шатландырып. Сиңа аяз күк йөзе, шымыр чәчкәседәй ак бәхетләр, кырыштайнык сәламәтлек телибез. Балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Кадерле кешебезгә бары тик яшәү ямен күреп, матур иттереп, якыннары белән бергә озын-озак яшәргә телибез. Яраткан кешебез, сөекле әбекәебез, әникәебез. Синең матур 70 яшьлек юбилеяң җитте. Тик син барыбер безнең өчен яшь кыз шикелле, гүзәл, сөйкемле һәм иң якыны, газизыбыз. Синең тырышлыгың белән без бу тормышта үз урыныбызны табып, кулыбызга һөнәрләр алып, синең йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышабыз. Рәхмәт сезгә, безне иркәләп, яратып үстергәнегез өчен. Әле озак еллар шулай сезне сагынып, туган йортыбызга, сезнең кочакка кайтырга насыйп итсен. Балаларым бүген кайта диеп, бәлеш тыктың мичкә пешергә. Яратасың, табыннарны кырып, безнең кайтканнарны көтәргә. Әтиебез йортта эшен эшләп, мунча ягайында ашыгып, безнең күңел сезнең якка оша, сагындык дип сезне талпынып. Бүген синең матур юбилеең, шуңа теләк сиңа телибез. Күзләреңнән яшьләр түгелгәнен бары шатлыгыңнандыр дибез. Озак яша, мәңге сәламәт бул, безнең өчен әнкәй син кирәк. Туган йортта газиз әткәйгә дә соңгы көнгә кадәр бул терәк. Кадерле Разия Нургалиевна, яраткан бала оныкларыгыз, якыннарыгыз һәм туганнарыгыз бүгенге бәйрәмегезне ихластан котлап бүләккә җыр йыллылар. Бәхетле булыгыз. Туган йортларга тәрәзләрдә һичбер ут сүнмәсен, нур уйнасын тирә-якларда. Без канатлы сезнең кошларыгыз, җыелышып һәр чак кайтабыз. Туган тупрак, туган
туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Біз қонақлы сіздің құшларығыз, жиылышып әр шақ қайтабыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Әтікей жиған қызыл боланнардан, әнекей тәмні бәлішлер салған. Әтікей тұтқан алтын күміш балық, шурпалары тілің ютарлық. Біз қонақлы сіздің құшларығыз, жиылышып әр шақ қайтабыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Үстәлләрдә барша ризык тәмне, әнекей күңлені солып бергенге. Әтікей құрған үстәл утырғышылар, ем үстейлер йұртның түріне. Біз қонақлы сіздің құшларығыз, жиылышып әр шақ қайтабыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Әнекей әтікейлерінің сүзлерінен ақыл васиятлер алабыз. Гүрі-гүрі келген пар күгершінерсіз сұқланышып хайран қалабыз. Біз қонақлы сіздің құшларығыз, жиылышып әр шақ қайтабыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Біз қонақлы сіздің құшларығыз, жиылышып әр шақ қайтабыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Туған тупрақ, туған негізлерді күтіп ала туған йұртыбыз. Күтіп ала туған йұртыбыз.